Бөек Станиславский сәхнәнең бердән бер патшасы һәм хакиме, ул талантлы артист дигән. Гомерен театр мәктәбен, актер мәктәбен булдыруга багышланган бөек остасының сүзләре белән килешми мөмкин түгел. Ләкин әлеге мәктәпне үзмичә дә халык күңеленә үтеп кергәннәр бар. Тумыштан бирелгән сәләт, талант, максатчанлык, тырышлык, аерым бер энергетика аларны сәхнә хуҗасы итәдер. Бүген безнең мәдәният дөньясында студиясендә нәкъ шундый кешеләрнең берсе. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта халкыбызның сөйкемле сөяге, яраткан артистыбыз Исламия Мәхмүтова. Һәр елны оппак кышлар белән Исламия апа, исәнмесез, сезнең туган көнегез килеп җитә, һәм инде бу ел сезнең аерым бер матур бәйрәмегез, ул юбилей елы. Тамашачылар исеменнән һәм инде үзебезнең барлык хезмәткәрләребез исеменнән сезне ихлас күңелдән бу матур бәйрәмегез белән котлыйбыз һәм әлеге чәчәкләр сезгә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Исәнмесез, мин дә исән яшим әле сезнең белән. Исламия апага үз теләкләрен, үзенчәлекле теләкләр, бәлки шигъри юллар белән кушылган теләкләрен тамашачыларыбыз да җиткерә ала. 570-50-75. Һәм инде шундый ук үзенчәлекле сораулар булса да без каршы килмәсбез, җавап бирербез. Шулай бит? Әлбәттә. Исламия апа, сезнең 70 еллыкка менә өстәлебездә дә тора "Мәхәббәт шишмәсе" дигән матур китап дөнья күрә. Раневскийдан ни өчен сез үзегезнең театр тормышы турында китап язмыйсыз дигәч, ул зор китабы булыр иде, шуңа язмыйм дип җавап бирә. Ә менә сезнең "Мәхәббәт шишмәсе" ул чын мәгънәсендә мәхәббәттә аңлашу, мәхәббәттә аңлату кебек. Димәк, Исламия Мәхмүтова тулысынча сәхнә тормышыннан канәгать. Аллага шөкер, аның белән мин бик тә канәгатьмен. Чөнки шын йөрәгемнән чыккан монда әсәрләремдә, спектаклемдә монда минем язылган. Юк, шулай да театр язмышыгыздан тулысынча канәгать дип әйтә аласыз? Канәгать мин, Аллага шөкер, ничек дип әйтим, шушы театрда мин үземнең яраткан Хәлилемне очраттым, 46 ел бергә яшәдек. Ул минем партнерым да, ул минем ирем дә, ул минем балаларымның атасы да. Шуңа күрә бу театрда мин бары тик үземнең бәхетемне таптым. Әлбәттә, театрда җиңел булмады башлаганда инде. Миңа директорлар әйтеп куйганнар, монда Исламия безнең театрда квартира да алмыйсың, акча да алмыйсың, кияүгә дә чыга алмыйсың, гомер буе юлда йөри торган театр бу. Ул вакытта безнең республика күчмә театры иде, ул моннан 50 ел элек килеп кергән театрда инде. Абый, кирәкми миңа, мин кияүгә дә чыкмыйм, миңа акча да кирәкми, миңа квартира да кирәкми, миңа бары тик артистхана буласым килә, мине алыгыз әле, мин сезнең янда өйрәнеп йөрер идем дигән сүз белән, алар мине шушы җырлатып, битеп, шигырьләр сөйләтеп карадылар да, менә синең шикелле бер кыз кирәк безгә, әйдәгез, без сине кабул итәбез. Башта кайтып, әти-әниеңнән рөхсәт сора диделәр. Менә шушыннан бирле әти-әнием рөхсәт бирде. Әлбәттә инде, чөнки минем хыялым бары тик артистка булу иде. Башка һәм инде Раул абый менә шушы китапта истәлекләрендә әйтә дә, мин нәкъ шушы җырлап биеп күрсәткән чагында ук аның йолдыз буласын сиздем, белдем дип. Менә шушылай дигәч, әйттеләр, шул әйдәгез, менә бик ошадың безгә, әйдә без сине кабул итәбез дип әйттеләр инде менә шушы сүзне. Шушыга ышанып эшләдем инде. Исламия апа, безнең бүген тамашачыларыбыз шалтырата, без алар белән һәр вакыт бергә булачакбыз. Тагын беренче шалтыратуны эфирда бар диләр режиссерлар. Әйдәгез әле тыңлап карыйк. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне, исәнмесез? Мин Исламия апаны туган көндә белән котлыйсым килгән иде. Ул үзе белә торганда Питрәш районы Күн авылыннан Әмин апасын. Әмин апа. Әйе. Исәнмесез? Шул көндә туган көндә котлый. Рәхмәт. Сәнлек саулык сезгә. Амин. Гаилә бәхете. Яшь чакта алар безгә квартира кереп торалар иде. Күчмә театрда эшләгәндә. Булды. Туган көннәрдә. Рәхмәт. Һәр авылда шулай безне яратып көтеп алган хуҗа бикәләребез була торган. Күчмә театрда инде кайда гына кермәгез, сездә кемнәр белән генә аралашмагансыз. Әлбәттә, чөнки без бит авылдан авылга
кунып йөри торган идек. Хәзерге соңгы вакытларда гына гостиницаларга барып урнашабыз. Мөмкинлекләр әйбәт, ул вакытта юллар да юк иде. 5-6 километр гына, 10 километр бара идек. Тракторларга утырып, атларга утырып, аннан соң машиналар өсләрендә толыплар, кизитекләр киеп, бик каты киенеп инде шулай авылдан авылга гына күченеп йөри идек. Шәһәрләргә барсак инде гостиницаларда тора идек. Анда инде әлбәттә шәһәрләрдә дә уйнадык инде без, теге гел авылда гына дип әйтәсем килми. Исламия апа, сезнең беренче ролегыз Аяз Гыйләҗевнең Кара күзле кызлар пьесасы буенча куелган спектакльдә Гөлләр образы. Әлбәттә, бу эпизодик кына роль, ләкин аңа Аяз Гыйләҗев Чехов монологына хас монолог куйган. Менә аның бер өлешен генә укып китәм. Тын гына яшисем килә, бик күп эшлисем килә, бик күп итеп, онытылып, бирелеп. Бу сүзләрдә әле яңа гына сәхнәгә аяк баскан Исламияның да ниндидер фикерләр яңгыраган кебек. Хәтерлисезме ул рольне? Хәтерлим, бик әйбәт хәтерлим. Чөнки ул минем беренче сәхнәгә аяк басуым, һәм мин ул анда шул Гөлләр ятимә кыз булган инде ул. Һәм дә җыры бар иде аның. Миңа язды аны Мирсәет Яруллин киен инде. Менә шушыннан ул ничектер минем күңелемдә истәлек булып калган. Һәм шушы эшләү дәвре, уйнап карагач инде бөтенләй сәхнә кешесе буласым килеп китүе, менә шушы эшләүдер дип уйлыйм инде мин аны. Һәм гомерегез буе шулай тырышып эшләү дәвам итәчәгез. Шулай, һәр нәрсәгә дә тырышып, тырмашып ябышам мин. Миңа булса булсын, булмаса юк. Чөнки мин аның төбенә төшәргә тиеш. Дип әйтәм инде, һәр эшнең, һәр нәрсәнең. Нәрсәгә тотынсам да мин анда бәйләргә тотынам, яки анда роль ятлыйсыз. Роль ятлыйм. Мин аны бары тик әйбәт булсын. Ятлаганда ничек сүзләрне ятлыйсыз? Менә бит әле сез һаман да сәхнәдә, хәзер онытыламы, ничегрәк? Хәзерге вакыт белән теге беренче башлаган вакытлар бер түгел бит инде. Барыбер 50 ел арасы. Әмма ләкин бит без аны өйрәнүне режиссерлар белән башта стель янында өйрәнәбез, утырабыз. Аннан соң мизансценага чыгабыз, сәхнәгә инде. Менә шушында инде безгә режиссер аңлатып өйрәткәч, инде шушы рольләргә керә башлагач, үзеннән үзе шулай кирип сеңеп кала ул. Өйрәнелә. Хәзер инде чыкканда әлбәттә теге ничек дип әйтим инде, укып чыгарга кирәк инде, укып чыгабыз әлбәттә. Уфадан шалтыраталар, Исламия апа, әйдәгез, аларны да тыңлыйк. Алло, исәнмесез? Исәнмесез, Гүзәл, Исламия апа, исәнмесез? Исәнмесез. Бу Марселимаев, шәһәреннән булам. Исламия апа, сезне юбилейгез белән күрсәтүбез килә. Рәхмәт. Сезгә озын гомерләр, һәм дә сәхнәдә озын гомерләрне сәхнәдә үткәрегез үтелә. Амин, шулай булсын инде кылым, шулай булсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәм тагын бер шалтырату бар диләр. Алло, исәнмесез? Алло. Алло, исән. Тыңлыйбыз сезне. Мин Пашан районы авылыннан Канипов шахтасы. Исламия апа, спектакльләрне танам башкын шәһәрендә күп спектакльләрдә катнашып, уйнап йөргәннәрне, уның камил белән бергә уйнаулары белән шат батыр вакытыгыз белән. Әнник савыклы гомер юллары булсын. Һәр вакытта сәхнәдән ел-елмаеп, халыкны шатлатып яшәсәк. Бераз начаррак бәйләнеш, ләкин барысы да аңлашылды. Шулай бит. Бүген дә сезне урта буын һәм өлкән буын дип әйтергә кирәк, кыр казлары артындагы Ясминә аша белә. Һәм инде кызганыч, безнең телевидениедә бу фондта сакланмаган бу спектакль, ләкин шулай да мин менә бу тапшыруга әзерләнгәндә үзем бу спектакльне күрмәгән кеше буларак, Ясминәнең сирен беләсе килде. Һәм Илдар Юзеевның әсәрен кабат укып чыктым, нәкъ менә Ясминәгә игътибар итеп. Бер караганда бит автор аңа ул кадәр күп нәрсә дә бирмәгән. Ул шулай ук ярдәмче роль, бары тик Маликның начарлыгын күрсәтер өчен китерелгән персонаж кебек бит. Ләкин халыкның мәхәббәтенең сире шулай да нәрсә икән? Ни өчен шул кадәр популяр булды икән Ясминә? Миңа ул вакытта 35 кенә яшь иде.
ул рольны бирделәр. Ул Ясмина ул 55 яшьләрдә булырга тиешле хатыным инде. Шунда мин Рауил абыйга үпкәләдем дә. Нигә инде мине болай бик тиз картайттыгыз дип. Юк, менә син анарга тәңгәл киләсең диде. Мәсгуд абый Имашев музыкасын язды инде, көйләрен язды. Һәм теге режиссерның да, авторның да ниндидер тәмен белеп алдым мин. Менә Илдар абыйның әйтергә теләгәне, ул әлбәттә зур роль түгел ул. Әмма ләкин ул ничектер менә халык күңеленә кереп калды. Ничек дип әйтәсем килә, мин бәлкем образны дөрес тапканмындыр. Андый хатын-кызлар күп ул. Менә шушы Ясмина шикелле, чын татар хатыны ул. Әйеме дисәң, әйе дип тора торган, җәме дисәң, җә дип тора торган, үз хыялларына баш тарткан хатыннар образы инде ул. Менә мин инде үзем тормышта андый түгел, әлбәттә. Алай ярар, әйе, дип тормыйм. Әмма ләкин менә ниндидер күңелемә шушы көйләр, җырлар, сүзләре мине шушы Ясминәне уйнарлык көч табырга мөмкин итте. Шуннан халык хөрмәт итә башлагач, инде бик рәхмәтле булдым. Һәм Рауил абыйга үпкәләмәдем. Шушлай ничектер халык күңеленә кереп калдым инде. Дөрестән Һәм инде тагын да бер тапкыр шуның без шаһиты була алабыз. Халык шалтыратты. Ясмина белән Кырказлар артына спектакле буенча диләр. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне, исәнмесез? Исәнмесез, Исламия апамы сезгә. Исәнмесез, сеңелем Гүзәл Мәлик Хәдитова. Сезнең каршыгызда утырам. Мин Нурлат районында яшим. 35-40 ел Ташкентта яшәп кайттым. Ясмина апа, Ясмина роле уйнадыгыз, Исламия апа. Шунда без ирем белән кушылган елларыбызда Ташкентта спектакльгә барган идек. Шунда сезне каршы алып шәкертләр белән иткән идек. Шушы җырыгызның бер генә күп итен җырлап биргән масыл микән иткәшем юк, хәзер базар булды, мин уйлап тапалам хәзер. Зур рәхмәт. Җырлап бирәбез, ләкин турыдан-туры эфирдә түгел, язма вариантын тапшырып. Шуннан да, әгәр дә бу җыр яңгырамаса, бүген тамашачы сезне дә, безне дә гафу итмәс. Әйдәгез әле Илдар Юзеев сүзләренә Мәсгуд Имашев язган бу җырны тыңлыйбыз. Исламия Махмутова шагыйрәне күңелле хатын-кыз. Үзенә генә хас нечкә драматизм, лирик йомшаклык баранда. Геройларның ичке психологиясын ачу усталыгы бар ди. Тәнкыйтьчеләр Исламия Махмутовага, ягъни минем бүгенге кунагыма әнә шундый бәя биргәннәр. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәбез. Сезнең яраткан артистыгыз бүген безнең студиябызда. Аңа сорауларыгызны, теләк тәкъдимнәрегезне җиткерә аласыз. Һәм инде Исламия апа безгә шалтыраталар ди. Шигъри юллар белән хәтта. Алло, исәнмесез?
İsəmisiz, hayırlı kеш, hayırlı günler. Sahnenin en yaktı, мәңгі sönmez yıldızı İslamiye Hanım İsəmisiz. Bu Tatarşa söyləşüşü Tatar marjası Valapa. Ey Allah. Sizning teatrlarınızı, jırlarınızı ölüp ailəmiz bilen bütünümüz yaratabız. Sizge mine maxsus şiir yazdım. 4 yıllığına. Oy Allah'ım. Qovşap ketdim. Qovşamağız. Sandığa sayr edip turam. İslamiye jırlı iken, aşık yüzlü, temli süzlü, elle feriştem iken. Ey Allah. Rahmet olsun. Rahmet. Hem tağın bir şaltıratı var deyler. Alo, İsəmisiz? İsəmisiz. Tanıyız sizni. Hayırlı günler. İslamiye bu sizin işinine tügül beyrem, bizim için de beyrem. Rahmet. Bilesmin için, min özüm Orşa rayonunun Alasa oğlundan, mene 60-cı yılların ahırında, 70-ci yıllarda, eli televizor avulda da bir-iki gün olan vakitte da, siz spektakl bilen tileydiniz. Hem mene şuşu, siz Kuşma Tiyatr turunda etdiniz, bir nerse bulmayanda, kvartirada bulmaydınız, siz emınsı da bulmaydınız, mene külkü bulup gitti. Çünkü sizin tiyatr, avul halkına Tatar tiyatrını alıp geldi. Mene şuşu avul bilen tiyatrını beylevşi tiyatr buldu. Hem bilesiz mi? Bizim avulda bütün kişi de, kişkinesi de, zorusu da Mahmutovlarını bileydi. Mene Mahmutovlar bilecek, spektakl bilen diktoralarıydı. Mineli sizin bir yaş motor vakitlarda gerek yanar için birilgende oynağınızını hatırlayayım. Özümüz sayılağını yazmışta oynağınızını. Bir de Sarı Şeşek Atak'ın bağışta Anlı Kireş'in kızı bilen bu jırlı oynağınızını hatırlayayım. Ayas abi Gilajevna. Bek zor rahmet, bek zor rahmet. Sulhatlı ihtibarınız için bek zor rahmet. Mine elbette Ayaz abinin şuşu anısın iske aldılar. Maxsus sizin için yazılgan eser bit bu Halil Mahmutov Halil bilen bizge ikimizge Halil'in isiminde Halil ittirip kaldırdı ol. Mine Kireş'in kızı Anlı. Şul neydi? Manastırda biz şıraşabız, revolüsyonerler indi. Şuşunda ol meni özü bile alıp keteyindi. Hem Anlı da belki işin İslamiyanın karakteri de çalgıladır. Hem şuşunda Halil öyle neydi? Anlı onun yoluna basaydı. Mine şuşunda maxsus bizge yazılgan eser idi. Biz bəxetliydik dürüsün etkende. Bizim İldar abilerimiz, Ayaz abilerimiz, Tufan abi, Minnuliler, Şerif Hüseyinevler, hem Kayvakitler, hem bir köp başka avtorlar indi var idi. Şuna göre halkın köngülüne kirip kalatırgan eserler de yazabildiler. Şuna göre de biz halka tanılganbızdır. İslamiye parçalayda mene Yesmine jerinden yarak gitmedik. Qabatana qaytası kile. Mene Yesmine'nin ikinci kupletinde şu sözler var. Kırk azlar artından kiter idim, tartınam. Öz-özümni beylegenmin, xiyalım qanattından dip jırlıyor. Bu sözleri ayrıca mene özekni özü İslamiye Mahmutova turmuşta nindidir, kimdir işin, nindidir vakıgalar beraberine öz xiyalından baş tartkanı buldu mu? Alay xiyalımdan baş tartqanımını min xatirlemeyim. Mene şu Bulsa istaqaları istaqaları. Mene xiyalımını tırmışta min nişki beydim indi. Jetkirige tırıştım, buldırıga tırıştım. Tırışlığım var benim, ersizligim var. Ezgine bulsa da Mişer kızı beytindi men. Yıraqtağına bulsa da. Şuna göre mendidir ersizlik, şuşu xiyallarını tırmışqa aşırı degen nerseni her vakitte da tırıştım men. No emelekin şul sahnege kelgende kaldığında alar tege eytip bulmay, o bit Kuşma Tiyatrdan da zor spektakller koyup bulmadı. Emine hazır mümkünlük var, no vakıtı uzdu. Şunday eserler, koyda kalgan obrazlar var. Nindiler, nindi geroylarını gövdelendiresiniz istegen? Maria Stuart'larını oynayısım kelgen men şunday güçlü. Allah'a şükür bek rahmetlimin Reşit Galiş bana Zagidulin indi. Yüze təqdim yasadan aşul mamaş korajına bırakıtının indi. İslamiye pa mene bu bulsun şın
үзе безнең халкыбызныкы, сугыш бит инде ул бөтен кешегә дә бер, немецкә дә бер, урыска да, татарга да, һәм башка милләткә эчендә инде. Мин аны тәрҗемә ясадык инде. Хәлил дә булышты, балалар да булышты. Махсус минем өчен менә шушы. Һәм ул бик матур барды безнең театрыбызда. Аны 4 тапкыр карадылар. Без аны немка итеп уйнамадым, мин аны уйнадым бары тик менә Фаҗиганың милләте. Менә бу Куражаны һәм аның балалары спектакльнән бер үзек тә карап узарбыз, ләкин әлегә әлбәттә безнең тамашачыбыз шалтырата диләр. Алло, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Алло. Алло, исәнмесез. Без үзебез Әлки районыннан, конечно, бүгенге көндә Казанда яшибез, но Исламия апа, без сезнең булганыгыз өчен, булуыгыз өчен, шундый якты йолдыз булып, безнең районны яктыртканыгыз өчен мең рәхмәтле, хисапсыз рәхмәтле. Менә сезнең образларыгызда ничәрләрчә конкретлык, дөрестлек. Миңа үземә кайсы вакытта әйтәләр, син ничәр кызы бит, мин үземнең ничәрлегемә горурланам. Бер генә сорау, сез үзегезнең менә бу татарның бер теле белән горурланасызмы, Исламия апа? Нишләп, мин һәр вакытта да горурланам, кем булса да мин ниләрне аермыйм. Ул керәшенме, ул урысмы, ул татармы. Әмма ләкин үзеңнең ягың, үз телең, әбиләреңнең теле, алар бит инде барыбер дигә колакка сиңгән. Шуңа күрә мин рәхәтләнәм, нигә? Мин һәр вакытта да Әлкидән, мин Мишәристан ягыннан дип әйтеп куям. Исламия апа, тагын бер мишәр шалтыратадыр дип уйлыйм, чөнки якташларыгыз дип әйттеләр. Алло, исәнмесез? Алло. Исәнмесез? Алло. Исәнмесез, тыңлыйбыз. Ишетелә. Исламия апа. Мин беләсезме каян шалтыратам? Апастан шалтыратам. Апаслар икән. Сезгә Апас районыннан шулкадәр бик күп сәлам. Особенно да Дәүштән, Хасанов, Илсурдан. Рәхмәт, сәламнар. Аңладыгызмы? Аңладым. Апастагы сыңлысы Нурия шалтырата. Энем әйтә, чыгам инде, апа ди, пожалуйста, чыгалы ди. Мишәр кызы чыга инде. Мин Хасаннан Нурия. Яни без исәнсез беләсез. 90 тула быел. Сыбык. Исән сау икән. Аңладыгызмы? Аңладык, рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, аңладым. Менә шулай, бик хисле шалтыратулар барсы да. Итемеш берип чыга. Менә тапшыру башында Станиславскийның сүзләрен китергән идем, актер турында, шулай бит. Менә бу актерлык мәктәбе турында бүген сез нәрсә уйлыйсыз? Бит чын мәгънәсендә, туры мәгънәдә урамнан кергән артист, театрда махсус белемегез юк. Менә бу актер белеме кирәкме? Әллә ул бик мөһим түгелме? Менә бу турыда бүген сез нәрсә уйлыйсыз? Ул кирәк. Ничек хәзерге заманда бик кирәк. Элек бит инде аның мөмкинлеге дә юк иде. 4 елдан соң гына алалар иде. Мин өлгерә алмадым. Дөресен әйткәндә, Хәлилләр курсын җыйган булганнар. Мин театральный училищега хат яздым, әмма ләкин сез соңга калдыгыз инде, менә 3 елны көтегез диделәр алар миңа. Мин шуннан театрга килеп керүемнең, шушылай әрсезләнеп керүемнең мин 3 ел әле бит тагы көтәсе була бит әле. Теге мин кинәт кенә килеп кердем, алай кунакка гына килгән идем. Иптәш кызым Талия мине Казанны күрсәтеп җиргәндә, Кремль Спасский башняда иде элек Күчмә театр. Шунда мин күргәч тә, Аллакаем бу бит театр әйдә кереп чыгыйк әле дип, менә шулай кіріп кенә чыккан жерден мен артистка булып чыктым. Экзаменнар алдылар миннән. Шулай да, Исламия апа, гафу итегез, бүлдерәм, ләкин менә режиссерлар янында менә бу ниндидер сәләт түгел, ниндидер менә бу билим җитмәүдән бәргәләнү, яисә профессиональ актерлар янында кыйынсыну тойгылары булмадымы? Булмады. Чөнки безнең укытучыларыбыз, менә мәсәлән, Тумашев педагог табит әле, режиссер гына түгел. Алар менә һәр нәрсәне аңлатып, аннары Томашева да мин бер Дулкынан тирән күл дигән башкорт әсәре ул, Кадир Даянның шушында Фәйрүзә дигән рольне уйнадым. Менә аларның безнең белән 2 ай эшләве
дәрес бирәләр алар, аңлаталар алар. Артист ничек булырга тиеш, һәм нишләргә тиеш. Алай утырма, булай утырма, арттан йөрмә, кычкырма. Һәм мин ничектер менә шул теләгем белән булганлык белән мин теге губка шикелле сеңдереп кенә барганмын инде. Мин Марсель абый белән дә, Сәлимов белән дә эшләдем. Берничә спектакль, ягъни минем ак күлмәге, Прозатна Кыйш белән дә эшләдем, Батулла белән дә эшләдем. Бик күп булды режиссерлар. Шуңа күрә мин берсеннән дә теге начарлык түгел, әмма мактау сүзе генә ишеттем. Һәм үзегез ниндидер кимчелекләрне сизмәдегез инде. Ул кирәк. Аннан соң ул әлбәттә адәм баласына килә икән, андый нигә театр дөньясына. Ул барыбер анарда сәләт булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә тарафыннан да бирелгән сәләт бар бит инде. Ул җырлый да белергә тиеш, бии дә белергә тиеш, сөйләшә дә белергә тиеш. Әгәр дә инде җырлый да, бии дә белмичә теге театрга гына килдем дигәч, алай гына түгел. Аллаһ Тәгаләдән бирелгән сәләт белән дә кирәк. Сәләтлек менә һәм тырышлык менә мине шушы үземнең сәләтлегем белән һәм тырышлыгым белән Ходай биргән бит инде әзгенә барыбер шушыны үстерә алганмындыр дип уйлыйм инде. Бездә тагын бер шалтырату бар. Алло, исәмсез. Алло, тыңлыйбыз сезне. Алло, исәмсез. Исәмсез. Исламия апа, сезне юбилейгыздан котлыйсым килә. Менә әле генә тыңлап үткән Ясмина җырын тыңлагач, җырлыйсыларым килде. Тоже бик күп еллар тыңлагач, шундый матур җыр. Бөтен семьягызны хөрмәт итәбез. Сезне күргәч, Хәлил абый сразу күзгә төшә инде, конечно, менә иртәрәк китте. Кызларыгыз бик тырышып эшли, бик хөрмәт итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, бик күп еллар театрда күп рольләр сезне башкарырга язсын. Кичкенә генә сорауым, менә актык шушы нинди рольләр өстендә эшлисез? Или режиссер буларакмы, или рольләр буларакмы? Минем исемем Әлфия, мин Казаннан, сезне бик хөрмәт итүче. Рәхмәт. Рәхмәт. Әлфия акылым, әле генә без Алтын кыз дигән әсәр чыгардык. Әле мин аны шул 4-5 тапкыр гына уйнадым. Премьера инде. Менә килеп карагыз, бик күңелле, бик әйбәт. Һәм менә шушы юбилейма әзерләндем инде. Ничектер барыбер без концертный программалар белән эшләдек инде. Ул теге спектакль, ирәнгән спектакльне чыгасың да уйныйсың. Рәхәт, монда әзерләнергә кирәк инде. Исламия апа, премьерма чакырам, менә килегез. Алтын кыз дигән премьерабыз Шамил Фархуддинов һәм безнең Рәшит Галиевич Заһидуллинның. Менә әлеге спектакльләр, гомумән бүгенге көндә нинди спектакльләрдә уйныйсыз дигән сорауга, әйдәгез без видео аша җавап бирик. Анда менә бу Алтын кыз да бар, башка әсәрләр дә бар. Әйдәгез бергәләп карыйбыз. Шундый хәлләр Гарифулла. Әллә нишләп сине йөзеңне чишмәдә күрмәдем әле. Әллә күзләрем начар күрә, әллә картаеп киттем. Әле никәгән идең. Кем? Байрак хезмәтчесе килгән иде. Акчасы. Җырыр дидем. Мәйтем җырыр. Масул алып кайткач та иртәгә кертеп бирермен дидем. Бик дөрес әйткәнсең, әби, бик дөрес әйткәнсең. Соң без бит инде хәзер байыдык, әби. Байыдык дим. Соң кая ди? Хәзер бер ни теге фатир акчасын гына түгел, хуҗаның бөтен йортын сатып ала алабыз, Менә шушы ике җүләр карт аркасында хәзер сәламәтлегемне бетереп, аякларымны туздырып 5 километр анда барырга тиеш. Бармыйм. Бүтән күтәрсәләр дә бармыйм. Соңгы тапкыр барам. Эй, Алла! Әнә! Яшьләр барсыннар. Аларның аяклары да таза, исәнлекләре дә әйбәт, тавышлары да көчле. Кычкыра башласалар, андый-мондый караклар килеп чыкса, шаба да алалар, кычкыра да алалар. Минем тавышларым моннан аю белән бүредән башка кем ишетә? İkimiz de zar seriyerden bulganımız iken, kileli alamıyorlar, bir kuşakla şigerli. Eyde, o başı
Сәнгатьтә тирәнлеккә төшү өчен биеккә күтәрелергә кирәк дип әйткән Шәүкәт Галиев. Һәм бүген студиябездә әнә шул биеклектәге Исламия Мәхмүтова. Хөрмәтле тамашачылар, шалтыратулар бик күп. Шуңа без сайлап кына бирәбез, ләкин сиргач мишәрләре шул кадәр актив, аларның берсен булса да чыгарыйк инде эфирга. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Бу сезне сиргач мишәрләре котлый Илһамияне. Исламия. Илһамия, без сезнең белән горурланабыз. Бик тавышыны сөйкемле. Bütün сиргач мишәрләре исеннән үзегезнең юбилейгыз белән котлыйбыз. Рәхмәт. Дальше продолжайте. Рәхмәт бик зур. Тагын бармы? Юкмы? Юк. Ярый, рәхмәт. Мин инде дәвам иттегез дигәч, тагын кемгәдер тапшыра дип уйладым. Без дәвам итәбез шуннан да. Исламия апа, менә сез ничә еллар Тинчурин театрының әйдәп баручы артистлары исемлегендә. Халык сезне чыннан да менә бүген дә күреп торабыз, зурлый, ярата, һәм инде сездә менә бу очракта актердамы, башка иҗат кешесендәме ниндидер үз-үзеңә артык ышаныч. Һәм инде мин барсында беләм, мине булай да яраталар дигән хисләр дә актерга бик үк кирәк булмаган, пайда булырга мөмкин. Сездә бармы ул? Юк. Менә нәрсә миндә юк. Мин гади авыл кызы. Менә ничек булганмын, минем менә тормышта яшәвем дә шулай. Мин гомеремдә дә зурланганым юк, кеше белән талашканым юк, кеше белән булышканым юк. Ничектер әйтәсем килә, кеше үзгәрмәй ул. Әгәр бик баралар, әлбәттә, менә мин артист булып киттем дип кыланып та. Юк, ләкин бу очракта сорау мондый мәгънәдә түгел иде. Роль өстендә эшләү, рольне менә булдыралам дип алай мактанып алып халык мине булай да ярата, ничек чыксам да дигән. Юк, алай түгел. Аның мәгънәсен аңлап, спектакльнең төбенә, әсәрнең төбенә төшмисең икән, образыңның, ул алай гына мин булдыра алам дигән нәрсә белән чыгып булмый ул. Аны башта аңларга кирәк. Аны үзеңнән, үз йөрәгеңнән уздырырга кирәк. Чөнки үз йөрәгеңнән узмаса, ул ничек тә инан балай гына уйный. Инде елдан-ел бәлки җаваплылык хисе дә артадыр. Җаваплылык та аннан соң бу бит тәҗрибәдә бар бит. Тәҗрибәдә булгач, ләкин ничектер барыбер җиңел теге тырыр вакыты буланың. Бик менә кинәт кенә кирдең дә уйнап та киттең түгел. Авырлык белән чыккан әсәрләр дә бар, образлары да. Ләкин алай андый өстенлек белән генә бер кайчан да мин эшли алганым юк, алай эшләгәнем дә юк. Аңлап, һәр нәрсәнең җиренә җиткергә тырышам. Луар Шакирҗан сезне котлый, ул менә юбилей кичендә дә бар иде. Сезне бик яраткан күреп тордык, карап утыру рәвешеннән дә. Алло, исәнмесез? Алло, тыңлыйбыз сезне. Алло. Луар апа. Хәерле көннәр сезгә, Исламия, мен тагын бер тапкыр юбилең белән котлыйм. Шундый матур кичә булды. Ул көнне укырга да өлгереп булмады, котлаучылар күп. Менә бер шигъри котлавым берничә ел. Бүтән татар халкының син мәхәббәтенә иясең. Минем дә килә каршыңда рәхмәт дип баш иясем. Хәтерлисеңме, Кыргызстанда Малик Хәлил уйнаган рольдә бер тост бар иде. Яшик без дип әйтә идеме? Менә шул яшик biz 1000 яшә рәхмәт сиңа котлы. Рәхмәт, Луара, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә бу тынычлану, моңа кадәр бирелгән сорау, тынычлану, ничектер халык минем булай да ярата дигән әйбернең сездә булмавын, менә алда итеп киткән Куражаны һәм аның балалары спектакле аша без күрдек. Монда инде Рәшит Муллагалиевичның да роле булгандыр. Бөтенләй башка Исламия. Ниндидер ул элекке рольләрегезгә ошамаган һәм инде башка стилистикада эшләнелгән. Менә авыр булдымы бу рольне тудыру? Менә ничек дип әйтим икән? Мине башта мин бик курыктым инде, дөресен әйтәм инде. Чөнки андый теге Кураж, Шитил әсәрләр уйналды ул. Шекспирда уйналды, Карл Галдинларны да уйнадык без. Ләкин менә бу бөтенләй танылган, мировой известный бит инде Мамаш Кураж. Башта нерәк булды, ничектер. Ләкин әле аңлата белгәнгәме, менә режиссерларның аңлата белүләренә карап тордым мин. Ничектер ул да миңа җиңелрәк кирип китте, мин азапланмадым аның белән. Менә үзеннән үзе тартыласың шушы рольгә һәм биеклеккә тартыласың, барасың аның беләсең индирәк нигә барырга тиешлеген. Бу бит трагедия. Анда аның шундый
үткен вакытлары, бай вакытлары, аннан соң сугыш бөтен дөньясын җимерә бит инде. Балалары үлә, үзе кала бер нәрсәсез, бер нинди бер кемгә кирәкмәс кеше булып кала инде. Менә шуңа күрә авыр әсәр, әмма ләкин ул мин аны яратыпмы, или үзебез тәрҗемә ясагангамы, үзем тәрҗемә иткәнгә, ул миңа ясаганда ук жеңіл нейді, бұл кірді менә. Исламия апа, біз қазір рекламаға бөлінәбіз. Һәм инде рекламадан соң, менә бұл спектакльдән бір қысқа гына үзекті күрә алыр тамашачы. Рәхмәт. Мен қай вақытта өзімні ет сатушының ітіне шатам. Сатып алушыға еті, әмеңа сілегей. Bütün байлығым бар тек көз яшьләр. Кешеләрдә дә минем күз яшем, чөнки аларның сатып алырга акчалары юк. Үткән авылда бер йомырка өчен бер кашак кыйммәтле кәгазьләр бирмәкчеләр иде. Теге авылда бер уштыз өчен җир сөрүче савар бирмәкче иде. Нәрсәгә хәзер җирне сөрелгән? Бара-бара берней үсіне алабута қаплаған. Қайдадыр, ирадлар, яш балаларны ұрлап ашыларды. Қайдадыр, еске кішілер әйбер ұрлап тұтылалар екен. Бүтін дүния өліп бара. Ай вақытны мен өзімні тәмітта сумала сатушы етіп тұям. Қай вақытны Әжмах бақшасында Аллах Тәғәлә ризалық бирмәгән кешеләргә ризык таратам. Әй Питер, мин калган 2 балам белән 1-2 ел сугыш булмаган тыныч илдә яшәр идем. Иҗат ул һәр вакыт көрәш мәйданы дигән бер акыл иясе һәм чыннан да менә бу көрәштә җиңеп калучылар гына батырлар исеменә лаек була һәм шундый батыр Исламия Махмутова бүген безнең студиябызда. Оренбургтан, Буадан шалтыраттылар. Әйдәгез әле аларны да тыңлабыз. Алло, исәнмесез? Алло. Алло. Исәнмесез, тыңлыйбыз сезне? Алло, исәнмесез? Исламия апа. Исәнмесез, исән. Мин Абулмамбетов Робертның сеңлесе Селима исемле. Әйе. Biz sizni күргәч мен сезне каушап та киттем инде. Абый искә төшеп, сезне юбилеегез белән котлыйсым килә. Рәхмәт. Исән саулык сезгә, озын гомер, балаларыгызга карап, оныкларыгызга карап, куанып яшәргә ятсын калган көннәрегезне. Амин. Абый белән күп бергә эшләдегез. Рәхмәт сезгә. Сезнең күп спектакльләрегезне караганыбыз бар. Оренбургка килгәндә дә, Казанга барганда да. Бик рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Балаларны да каршылык. Алло, исәнмесез? Алло. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Тыңлыйбыз сезне. Исламия. Сөйләгез. Сез турыдан туры эфирдә. Тәбрик итәбез. Телевизорны кабызгачтан Исламияны күрдек. Буага күпме килгән бар, күчмә театр белә. Исламия бердә үзгәрмисез. Бу Әминә апа була Буадан. Хәтерлисезме, юкмы? Күчмә театр белә бик күп килгәнегез бар. Бердә үзгәрмәгәнсез. Карима апа белә, Гата абый Нуруллиннар белә, Гатаны беләсез инде сез. Бик күп җирдәгез Безгә дә килгәнегез бар. Бик күңелле спектакльләр куйдыгыз. Бер дә үзгәрмәгәнсез. Шулай рәхмәтегезне шулай тотып җирегез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Менә вакытыбыз бик чикле, шуңа кыскарак тотсагыз иде шалтыратканда, хөрмәтле тамашачылар, сезгә үтенечебез бар. Сез театрда актер гына булып кала алмадыгыз. Үзегез әсәрләр дә язасыз, сәхнәләштерәсез дә. Менә бу адымга нәрсә этәрде сезне, Исламия апа? Бу ничек дип әйтим инде. Сираҗиев Дамир бар иде безнең. Мин гел һәр вакытта да режиссерларга инде бар бер тәкъдим ясыйм. Менә булайрак эшләп карыйм. Тыныч кына утыра алмыйсыз. Юк, кысылып утырып яратам инде. Шуннан Сираҗиев әйтә, менә Исламия апа, әсәр Данил Салиховның куй әле диде. Бик яратасың кешеләргә һәм кысылырга диде. Мин инде алдым да, алып кайттым да, нәрсә әйтем, туктал, җүләр нишлим икән моның белә дип. Әмма ләкин тырышып, тырмашып,
артистларның да әйбәтләреңне сайлап алып, менә дигән әсәр чыкты. Менә шушыны ниндидер китте ул минем нәем. Дөрестән дә куя алам икән дип, мин 7-8 әсәр куйдым инде. Башкорт әсәрләрдә булды, үзебезнең дә әле менә буадан шалтыраталар. Буага да барып куйдым. Иң беренче аягым җиңел була минем дип, хәзер ана үтүктән генә чыкмыйлар. Бөтен җирдә алар аягым җиңел булды. Дөрестән дә әйтәсем килгән сүзем тәҗрибәлектә. Менә тәҗрибә кешегә бирә. Шуның белән уртаклашасыз килә инде. Ләкин Ислам апа, менә сезнең бүген заман алга барабыз. Көндә ниндидер үзгәрешләр, шулай бит. Һәм сәнгатьтә дә шулай, театрда алга бара. Ләкин сезнең спектакльләрдә менә ниндидер 20нче гасыр кебек, сезнең яшьлегегез кебек, менә бу яшьлекне сагынуымы? Әле инде бүгенге театрдагы үзгәрешләргә ниндидер протестмы бу? Юк. Мин үзебезнең мәхәббәт шишмәмдә минем үземнең яшьлегемдәге булган хәлләр. Мин бары тик булган хәлләрне генә. Син бит минем бер генә. Менә Шишнә Афган сугышларында мәхәббәтләре, яшьләрнең мәхәббәтләре югалып калды бит инде. Мәсәлән, алар менә минем йөрәгемнән уза торган. Һәм менә әле генә яңа минем 2 ел бара инде. Яңа дигәнемдә күрәсем килгәне дигән әсәремдә. Алар да менә бу тормыш әйберләрендә күреп, минем йөрәгем әрне йөри, менә шушындый әйберләргә инде. Һәм ул минем ничектер нигә чыга, кәгазьгә чыкты алар минем. Менә бу очракта, менә шушы пьесаларга, куйган спектакльләрегезгә карата сезнең өчен тамашачы фикере мөһимме, әллә тәнкыйтьчеләр фикереме? Тамашачы, әгәр тәнкыйтьчеләр дә язсыннар, без аларга да риза. Әмма ләкин тамашачы бит, йөри бит, яратып йөри. Менә хәзер, мәсәлән, син бит минем бер генә 13 ел барды ул, мәхәббәт шишмәсе 4 ел. Менә монсысы инде күрәсем килгән хәзер 2 ел. Чөнки тамашачы тамашачылар да сезнең кебек яшьлекләрен сагынадыр. Һәм инде әйдәгез бу урында тукталып, син бит минем бер генәм дигән сүз куйган һәм үзегез иҗат иткән спектакльдән бер ризык карабыз. Бар, әйе. Нәрсә булды? Монда берәрсе бармы әллә? Кем бар? Нигә эндәшмисез? Монда кем бар? Нигә эндәшмисез? Кем бар монда? Бу мин. Айнур. Кем? Мин. Алина. Алина? Алина синме? Әйе, мин. Кунакка дип кайттыгыз менә? Юк, балам, юк. Синең исән икәнлегеңне ишеткәч, сине күрергә дип кайткан балакаем. Сине күрергә кайткан. Мине күрергә? Сине күрергә. Син исән икәнсең бит, Айнур. Күрәсең исән. Мин үзем дә белмим. Исән мин әллә түгелме? Әллә мин кайткан хәбәр ишеткәч, мине каршы алырга дип кайттыңмы? Бөтен болын чәчәкләрен җыеп. Чәчәкләрең бармы соң? Бар. Айнур.
Иҗатчының төп хөкемдәре вакыт, әлбәттә, бу спектакльләр, бу әсәрләр театр һәм әдәбият тарихында үз урынын алырмы моны вакыт кына күрсәтер. Ләкин алар чыннан да бүген үз вазифаларын үти, тамашачыларны җыя. Менә монда сезнең кызыгыз Лилия уйный, һәм инде башка спектакльләрдә дә шулай ук Лилия һәм инде кияүгез Ринат Шәмсетдинов башкара. Менә сезнең ике кызыгыз бар. Лилия шулай ук Ләйсән төрле идеяларны тормышка ашырга дәртләнеп кенә тора. Менә алар бер-берсеннән аерылалармы? Менә кыскача гына кызларыгыз кайсысы үзегезгә охшаганрак? Алар икесе дә миңа охшаганнар, характерлары да бар, әйбәт кенә, матур гына үзләренең. Лилиясе тынычрак. Ләйсән инде ансаның минем шикелле бердә тик торырга яратмый торган, әнә инде телевизионный спектакльләрдә булды бит инде безнең уеннан уймак. Ничектер яза, килер эшли, менә әле безнең премьерга да минем юбилейга да менә дигән матур җыр язган, әнием кайтып киләм әле авылыма дигән. Исламия апа, менә сез үзегез Шәриф Хөсәйновта әни килде дә, әниемнең ак күлмәгендә әнине башкарасыз. Шулай Кураж ана да. Алар ике төрле ана, бер-берсенә охшамаган шулай бит. Ләкин менә сез Исламия Мәхмүтова тормышта кайсы анага якынрак? Минме? Мин әнә шушы Шәриф Хөсәйновны кенә дирдим инде. Ана бит инде, ана йомшак, мин каты да була алам инде. Мин бәлки алар кушылганнардыр, ни белән, Кураж белән. Мин бит бик күп рольләр уйнадым. Әниемнең ак күлмәгендә Туфан Миңнуллинның без бит авыл малайларында да Шамилән инде ничә бер көтү балалары, әмма ләкин алар шундый матур тату яшиләр. Шуңа күрә мин шын татар анасы. Шын татар анасыдыр дип уйлыйм мин үземне. Менә бу теманы кузгатмыйча ахырга калдыру мочраклы түгел, ниндер күңелсез генә уйлардан башлыйсы килмәгән инде, ләкин беренче юбилейгыз сезнең Хәлил абыйдан башка узды, менә аның юклыгы сизеләме? Сизелә. Менә бигрәк тә теге эшләп йөргәндә түгел, өемә кайтып кергәч, өйгә кайтып кергәч аның юклыгын беләм. Әмма ләкин мин аны югалттым дип уйламыйм әле. Әле мин аны белмим әле югалтканымны да. Чөнки без аның белән 46 ел бергә яшәдек. Шул хәтле әйбәт иде инде ул минем Хәлил минем өчен генә туган булган инде ул, дөресен генә әйткәндә. Бәлки мин ул хәтле дә булмаганмындыр, алай юк. Тырыштым инде, аякка бастырырга тырыштым мин аны. Әмма ләкин менә дишесең дөнья алып китә икән. Спектакль уйнарга кергәч, сәхнәдә китте бит ул. Сәхнә җигете иде ул. Дөрестән дә аның буй кыяфәте, тавышы бары тик сәнгать өчен генә. Сезнең икегезнең дә тормышыгыз гомумән Тинчурин театры белән бәйле. Театрга 80 яшь булса, менә инде сезнең 50 елыгыз театрда үткән. Исламия апа, шулай да менә бүгенге театр дөрес юлдан барамы Тинчурин? Нәрсәләр шатландыра сезне? Һәм инде 80 еллык театрда бүген сезне нәрсәләр борчый? Мин ничек дип әйтим, режиссерыбыз бар. Без бит инде режиссерсыз да эшләдек. Безне артистлар театры дип әйтә торганнар иде. Режиссерыбыз да булмады. Режиссер булмаса да менә төшеп калырга тырышмадык. Спектакль режиссерлар чакырдык читтән. Алар куйдылар, үзем куйган булдым инде. Һәм әмма ләкин менә хәзер инде безнең менә Рәшит 20 елдан артык эшли бит инде. Анырга үзе безнең режиссерыбыз бар, үзе безнең директорыбыз бар, директорыбыз да бик әйбәт, бик ярдәмчел, Аллаһына рәхмәт әйтсен. Һәр вакытта да ярдәм кул сузырга тырыша инде. Яшьләр без инде хәзер барда дөрестән дә үзләре шу студияда шиттә укыйлар, һәм шиттән дә килгән менә сәләтле артистларны алалар. Хәзерге яшьләргә мөмкинлек искиткеч акылым. Хәзер оркестрда бар, бездә булып алды ул. Яшьләр сәләтле, биргә дә, җырларга да. Хәзер үзегез күреп торасыз инде, сәләтле яшьләр. Нәрсәләр борчый? Борчыганнарын нәрсә дим? Шул акчалата инде артистның инде безнең драма артистларының бит акчалары күп булмады. Менә квартирлар сатып алырга бит инде менә шулар көне-төне театрда жаталар инде. Менә общежитиялар бирә торганнар иде, мөмкинлек бар иде. Менә бу квартира мәсьәләсен сәнгать кешеләренә мин барыбер ничектер
бирсеннәр, менә азрак бәягә. Аларның менә зарплаталар әйтергә дә ят инде, нитеп. Драма артистлары бигрәк. Чөнки әле җырчылар алар үзләренә акча эшли алалар. Менә бу драма артистларына мин әйтәсем килә, борчыган әйбер шушы. 16 яшьлек менә театрга килеп кенә кергән Исламияга бүген 19, ләкин 16 яшьлектәге театр турында хыяллануыгыз да икән инде. Бүген 70 яшьлек Исламия киңәш бирелсә, 2-3 сүз белән ул киңәш нинди булыр иде? Моны без үзебезгә, яшьләргә дип тә аңларбыз. Менә яраткан хезмәтеңә тугрыклы булырга кирәк. Яраттың икән, килдең икән, bir театрдан bir театрга күчеп йөрергә түгел. Менә кая бардың, анда мәсәлән, эшкә кирдең, эшеңне төбенә җиткезергә тиеш. Шул вакытта гына үз хезмәтеңне яратсаң гына эшләп була. Халыкка да таныласың, халык та сине ярата. Һәм яратып килдең икән, төпләндең икән, иле инде кит. Исламия, әлбәттә, Тинчурин театрын сездән башка, бу театрны киресенчә сездән башка, һәм инде сезне театрдан башка күз ала булмый. Рөстәм Галиев сезне юбилей кичендә иман баганасы диде. Иман баганасы ул ныклы һәм озын гомерле булырга тиеш. Без дә сезгә шушы теләкләрдә генә калабыз. Килүегез өчен зур рәхмәт. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Тамашачыларга рәхмәт.